TMTV. Selam dostlar, yazның tağın bir atnası uzып кетті. Жәйге әлі Ирақ яллар сезоны да башланып кетмеді. Барыбыз да жиң сызғанып эшлибез. Шушы эш арасында музыкаль терапия алыйк әле. Яраткан җырларны тыңлыйк, клиплар карыйк. Җырчыларның беренче хезмәт хакларын белешик. Кайсы җырчы беренче гонорарын еллар буе саклаган, кем акчасын кырда эшләп алган, ә кем Салаватка җиләк саткан. Барлык сорауларга җавап алдагы минутларда. Минем исемем Рамил Шәрәфиев, музыкаль кайма хит парадын башлап җибәрәбез. Хит парадны Зәйнәп Фәрхетдинова ачып җибәрә. Зәйнәп ханым авылда үскән бала. Беренче акчасында биредә эшләгән. Чыгындыр басуында хезмәт куйган икән. Шикәр чыгындырын бүлеп бирәләр иде. Без җәй көне шуларны 3 мәртәбә сирәклибез. Бер генә үсенте калдырайдык. Сентябрь хезмәт хакы түлиләр. Ялгышмасам 35 сум түлиләр иде ди Зәйнәп Фәрхетдинова. Бу еллар инде күптән артта калган. Хәзер без җырчыбызны зур сәхнәләрдә генә күрәбез. Ә күңел 17дә җырына клибы кая төшерелгән икән? Күз салыйк. Сәлем, әнием. Улым, күпме тус иттерге була инде? Ярар инде, әнием, я же молодой. Ярар, йокларга киттем. Начала. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә.
bulsun uylarımızda. Qabatlansın barınıqlarda, ullarımız, kızlarımızda. Jeyir ışıqları bir köbeydi demegiz, küzgülerge qaramassan körenmey. Köngülün jeydi de, yüreğin segizide, gümür ötkenligi sezilmey. Köngülün jeydi de, yüreğin segizide, gümür ötkenligi sezilmey. Köngülün jeydi de, yüreğin segizide, gümür ötkenligi sezilmey. Gümür ötkenligi sezilmey. 14-нче урынга бер юлы 2 җырчы урнашты. Ләйсән Гыймаева белән Булат Байрамовны каршылыйк. Ләйсән беренче акчасын студент елларында эшләгән. Рөстәм Закиров белән концертларда йөргән. Бер концертта якынча 250-300 сум акча ала торган булган. Ә менә Булат Байрамов кырда тир түккән, сентябрь аенда мәктәп белән барып бәрәңге алган. Ындыр табагында да эшләгән. Бездә буны алам, тегене алам дигән әйбер юк иде. Акчаларны әти-әниләргә бирдем. Юк барга тотмадым дип сөйләде Булат Байрамов. Булат белән Ләйсән безнең хит парадны дәвам итә. Кайчанда бер миңа да 85 яшым тулса, озын кара чәчләремә аппак бәсләр кунса, атлаганда бөкрәеп, таянып таякларга, иртән азапланган чакта басалмый аякларга. Йомшак ипи кисәген шәйгә манып эшкәндә, яшьлек җүләрлегем диеп исемә төшергәндә, күңелдә яшәү нуры инде сүнәм дигәндә, күзләреңә җан кисәгем җен булып күренгәндә, бүген бәлки соңгы көн диеп йоклап киткәндә, кайчанда бер мин уйларымын 85-кә җиткәндә. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз, күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. Кайчанда бер миңа да тулса 85 яшем, яшь чагымда кебек сиңа җаны диеп дәшәрмен. Утырырбыз кичләрен үткән көнгә сөенеп, җылы йомшак аякларын кидерермен иелеп. Төнлә уянып синең сулышларың тыңлармын, туңмасын дип өстеңдәге юрганыңны барлармын. Һәр иртә шөкердәшеп сөтле чәйләр эчәрбез, оныкларга үрнәк булып матур итеп яшәрбез. Үткәннәрне сагынып тыныч гомер иткәндә, нинди уйлар килер башка 85-ем җиткәндә.
булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. 85 булганда без бергә атларбыз. Күңелдәге кайнар хиснең һәр тамчысын сакларбыз. Әкрен генә җитәкләшеп 95-не вакларбыз. 13-нче урында Разил Камалов белән Рәфинә Ганиуллина. Разил берничә акчасын гармонда уйнап күрсәткәч алган, Рәфинә исә колхоз басуында эшләгән. Бәрәңге чүпләгән өчен һәр капшык сайын 20 сум алган икән. Мин бу акчаларны өйгә алып кайткач, әни бик сөенде. Мәктәп өчен кирәк-яраклар алды. Әз генә булса да, безнең 5 балалы гаиләгә файда булды дип сөйләде җырчы. Рәфинә Ганиуллина белән Разил Камалов хит парадны дәвам иттеләр. Игътибар экраннарга. Язылмаган хатын йөрәгемдә ялкын, еллар аша сиңа эндәшәм. Хыялымда гына, уйларымда гына, синең белән көндә серләшәм. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатын, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган хатны хисләр эзләп тапты, утыртты да кабат кабынды. Юалмады вакыт, тырышмады артык, мин сагындым сине, сагындым. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган хатта бар да синең хакта, күңелемнән шуны аңлатам. Сине янда тоям, тәмам итеп куям, мин яратам, сине яратам. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Йөрәгемнән мең кат ятланган.
Хит парадны Руслан Кермединов белән Илмира Нәгыймова дәвам итә. Руслан беренче хезмәт хакын хәтерләми. Кечкенәдән әти абыйларга булышып йөрдем. Берәр нәрсә кискән, ташыган, я тиегән өчен булгандыр, күңелгә кереп калмаган ди. Ә Илмира киресенчә акчалы булган көнен яхшы хәтерли. Шәһәр сабантуенда чыгыш ясадым. Җырлаган өчен 100 сум түләделәр. Эй, шатландым. Шундук кибеткә барып тәмлешкалар җыйдым ди Нәгыймова. Ә бүгенге көндә парның бюджетлары уртак. Акчаны бүлү белән Руслан шөгыльләнә икән. Güzeler valar güngel gözü güse Güzelerine qarab yılmayu Gerisi söylerge bilgise Güzelerine qarab yılmayu Söylerin dilgesi Kirek miken sözler Kirek miken Yılmayğanı da senin gözlerin Gözlerinden anlayayım Gözlerinden Yitirmegen yürek sırlerin Gözlerinden anlayayım Gözlerinden Yitirmegen yürek sırlerin Sağışlarsan gözlerine koyayım Başka gözlerine anlamaz Yaratkanға gözlerine koyayım Benim gözler seni aldamaz Yaratkanға gözlerine koyayım Benim gözler seni aldamaz Benim gözler seni Алдагы резидент Радик Миннибаев. Радик беренче акчасын бик иртә, 4-5 сыйныфларда эшләгән икән. Безнең картәтәй басу караучысы иде. Каникулларда аңа булыша идек, малларны карап басудан куып йөрдек. Ә ул безгә кичкенә генә премия бирә иде дип сөйләде Радик Миннибаев. Картәтәй, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме?
Ишеттеңме мине? Ярый кыз. Сау бол, карт әти. Я кызым. Ярый. Алло, Марат. Хәлләр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, bir yarım saatten yanına kilem yarayım mı? Hazır dur. Aha, tamam. Yolda bizini neler küte, ömürler öte. Mağlandıra soğuş bulup uzgan yollarım, yeşillik jırları. Yaşakıtan kiligen dostlukını, sınadı yazmış. Şişmek gibi gürlep dursun kiler günlerim, gelmesi yine derim. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlar bilen gelin birge, karmonun arşınlı. Her bir günüm iske düşe, ağlıma koytsam, dostlar bilen uriydik bas okurların, yılığa boyların. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlar bilen gelin birge, karmonun arşınlı. Süygeni yorga türek bulsun, doğru muhabbet. İzgilikке belekeyden babaylar üretti, sağınıp yürek tipetti. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlarımız birlikte, karmonun arşınlı. Olsan idik yaşlıkte, çırlarını jırlı, dostlar bilen gelin birge, karmonun arşınlı. Dostlar bilen gelin birge, karmonun arşınlı. Карт әти, хәлләрең ничек? Eyvet kızım. Исән саумы? Eyvet. Ничек йокладың? Eyvet kızım. Әйдә әле давлениеңне дә үлчик. Бир монда. Онынчы урында хөрмәтле Хәмдүнә апа Тимергалиева.
Әти-әни бик тырыш кешеләр иде. Гомер буе тырышып дөнья көттеләр. Безгә дә кечкенәдән тырай тибеп йөрергә туры килмәде. Бөтен авыл эшен дә беләм. Пешәнен дә чаптык, утынын да ядык. Беренче акшамны күршеләргә булышкан өчен бирделәр ди Хәмдүнә апа. Легендар җырчыбыз хит-парадта юк язмыш җырын башкара. Тыңлыйк. Юк язмыш артыктырма әле, картаерга безгә иртәрәк. Яшьлек дәрте яши йөрәгемдә, юлларымны уйба киртәләп. Яшьлек дәрте яши йөрәгемдә, юлларымны уйба киртәләп. Юк язмыш ялгышасы бахыры, сандырырга әгәр уйласаң. Кичтәрмәнем әле килмәгән, гомерне тик кисеп куймасаң. Кичтәрмәнем әле килмәгән, гомерне тик кисеп куймасаң. Юк язмыш барышмыймын сиңа, тәңрем язган кадәр яшәрмен. Яшәрбез дә, ләкин еламабыз, яшеннәрдәй булып яшьләрбез. Яшәрбез дә, ләкин еламабыз, яшеннәрдәй булып яшьләрбез. Яшеннәрдәй булып яшьләрбез. 9-нчы урында популяр җырчы Айдар Галимов. Айдар беренче акчасын ничек эшләгәнен хәтерләми. Бик нык сөенгән. Киененә кадәр өйгә алып кайтканы гына истә икән. Үз кызларына да беренче хезмәт хакларына өйгә күчтәнешләр алганнар. Әти-әниләрен торт белән сыйлаган булганнар икән. Галимовларның тарихын белдек. Җырга күчәр вакыт. Әйтче миңа композициясын бергәләп тыңлыйк. Кояш кебек булсаң иртән, кичкә таба сүреләсең, ләкин кичен тулган ай күк, иртән уйга күмеләсең. Гомер буе матур булмас, томан каплар фыкларына, үпкәләмә җаным, әрәм итеп вакытларына. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кәефләрен, сиңа алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Әйтче миңа сәбәпләрен, бармы әллә кәефләрен, синең алда мин белмәгән, бармы әллә гаепләрен. Миннән генә тора икән, тик әйткәннә төзәлермен. Син яшәсен өчен яшим, авыр түгел үзгәрермен. Җырларымна мәгънә
işin kaba sürelesin Ekşin mina sebeplerin Nik özgara kayıflerin Senin ağlamin bilmeden Varmalı ayıplerin Ekşin mina sebeplerin Nik özgara kayıflerin Senin ağlamin bilmeden Varmalı kayıflerin Музыкаль каймак хит парадында Ришат Төхватуллинны каршы алыгыз. Ришатны шатлык баскан әле дуслар. Карыри, юллар чистара, ә Ришат яңа рекордлар куя. Евро дистанциясын һәр атна озынайта икән. Жылы сезонны күптән көттем. Хәзер үземә йөгерергә дә йөгерергә. Яңа максатларга таба чабарга дигән максат куйдым ди. Популяр җырчы һәм спортсмен егетнең җырына күчик. Хит парадта ул мәхәббәт көтә күңел дип моңланып үтәр. Qazları paralap paralap Qıyğaş naz olub Gül ketken məxəbətni Olub qaytır yaz bulub Hey qırqazı qanadını par Jan yoldaşın yarın var Qanat taşlap öşüb uçib Yalğızlarının yanından Qanat taşlap öşüb uçib Yalğızlarının yanından Qırqazları ingrep Parsız qalğan qaz məllək Süyüb ketken, ümid etken Janlar jiride az məllək Hey qırqazı qanatın par Jan yoldaşın yarın var Qanat taşlap öşüb uçib Yalğızlarının yanından Qanat taşlap öşüb uçib Yalğızlarının yanından
Достлар, сіз TMTV каналында һәр вакыт яңалыкларны беренчеләрдән беләсегез киләме? Алайса, безгә кушылыгыз. Instagram, ВКонтакте, YouTube. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны күреп була. Уен конкурсларда катнашып билетлар оталасыз. Тапшыруларның архивлары да бирдә саклана. Һәр вакыт бергә булыйк. Ә безнең белән хит парадта мега популяр җырчы Иркә Миләш җырына клибын карап китик. Телгәш миләш, булшы миңа сердәш, сары көздә тулган җимешем. Адашты бәхетем, күзләрдә өметем, бәхетемне эзләп киләшем. Күзләрне көр елап, язлара йырак, кызыл яшьләр тама телгәштән. Әше җимешеңнән уен салар дезәм, сагыш тәме килә миләштән. Телгәш миләш, бирче миңа киңәш, кире какма мине миләшем. Әллә яшим ялгыш, гомер үтә ялгыз, шуңа ярсый йөрәк тибешем. Күзләрне көр елап, язлара йырак, кызыл яшьләр тама телгәштән. Әше җимешеңнән уен салар дезәм, сагыш тәме килә миләштән. Телгәш миләш, синме ярым тиңдәш, өлешемә тигән көмешем. Төшләргә күрәсең, елмаеп көләсең, шушы микән бәхет җимешем. Күзләрне көр елап, язлар әле йырак, кызыл яшьләр тама телгәштән. Әше җимешеңнән уен салар дезәм, сагыш тәме килә миләштән. Әше җимешеңнән уен салар дезәм, сагыш тәме килә миләштән.
Популяр тандем Рамазановлар гаиләсенә туктыйк әле. Гаилә башлыгы беренче акчасын ничек эшләгән дисезме? Печән тараткан. Амбарга кайткан печәнне халыкка тараткан өчен егеткә 30 сум түләгәннәр. Өстәвенә җитезлеге өчен председатель дә буш калдырмаган, мактап 100 сум премия биргән икән. Зинираның да тарихы кызыклы. Кыз промоутер булып эшләгән. Урамда реклама буклетлары тараткан. Алган акчасына күптән кызыккан помаданы сатып алган. Hürmetli kollegalar, bizning kollektivga yangi xizmatkorlar keldi. Tanish bo'lamiz. Allarga xonadonlarni o'zlashtirishga har yoqdan yordam ko'rsatuvchi siralar. E'tiboringiz uchun rahmat. Gözlerinden gözümünü almam. Senin için yüreğimde otlara sallam. Seyu degeni bu yalqında men yalğız yanamam. Sen deyip özüle özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Sen deyip özüle özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Kıyalım denizlerinde bari sen olsun. Seyyum sopamaklarından sana toymin. Ko'nglim bitsine küttesin yana aşık. Әлі бой яратым екен мен сеңа ғашық. Сен deyip үзіле өзегім. Көңілімде тек сен қазір яна yüreğim. Sen deyip үзіле өзегім. Көңілімде тек сен қазір яна yüreğim. Seni gene yarattım. Seni gene men seyem. Ko'nglim bit seni küttesin yana aşık. Әлі bu yaratım екен мен сеңа ғашық. Yanımda sen bulsan gana men bit bәхетле. Senin için seyyumның sönmez hisleri. Yaratam bit tepken yürek inden işlesin. Seni izli seni kütte irten kişileri. Sen deyip üzüle özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Sen deyip üzüle özegim. Ko'nglimda tek sen hazır yana yüreğim. Barıgız, jırlap qana yürügüz. Популярлар бишлеген Гөлназ Асаева баклый. Кызга беренче хезмәт хакын әти-әниләре түләгән. Концертларында җырлаган өчен үзләренчә бүләкләгәннәр икән. Әзер сумманы Гөлназ соңрак эшләгән. Фильмда төшкән өчен аңа 30 меңнән артык акча түләгәннәр. Бу минем өчен бик зур акчалар иде. Ничек шатлануымны белсәгез, гонорарның тиенен дә тотмадым. Машина алам дип җыйдым дип сөйләде Гөлназ Асаева.
Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Син мине күзлисең, мин дә сине күзлим. Син мине эзлисең, мин дә сине эзлим. Нигә шулай нишләп, синсез булмый яшәп? Син ул миңа кирәк, бу тынмас йөрәк. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Язмыш. Бу язмыш. 4-нче позицияда Зарина Асылкаева. Заринаны еш кына модель буларак чакыралар. Кыз төрле фотосессияларда катнаша икән. Үзенең хезмәт юлында Зарина шушы өлкәдә башлаган. Әмма беренче тәҗрибәсен камераның икенче ягында алган. Паркка барып фотосессия оештырдык. Төрле фоннарда, ике образда фотога төшердем. Таныш кызым үзенең фотоларын күреп, "Ах итте, миңа 300 сум акча бирде", ди Зарина Асылкаева. Заринәнең яшүсмер вакытларына кайтып килдек, ә хәзер ишеттем җырына клип карыйк. Min kuşlarda başında Satlı bir mon kanat kağışında Hələ sindən birər xəbər mikən Күңелемнең сихри qalan şitkən Hissədəm min
ышылдады. Җилләр куды кара болытларны. Кояш чыкты синең йөзең кебек. Шул җылыдан кинәт бетте мәрәк. Ишетәм мин җилләр тавышында. Ишетәм мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Ишетәм мин яңгыр тавышында. Ошатам мин сине барысына. Йөрәк типте чыгар булып ярсып. Хисләр тора түгеләргә ташып. Ишетәм мин җилләр тавышында. Ишетәм мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Ишетәм мин җилләр тавышында. Ишетәм мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Ишетәм мин җилләр тавышында. Ишетәм мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Üçüncü урын хуҗасы Айдар Рәкыйпов. Айдар беренче акчасын үз тавышы белән эшләп алган. Апасының туенда җырлаган, егетнең тавышын бик ошатканнар, бүләкләргә булганнар. 9 яшьлек малайның кулына 100 сум акча тоттырганнар икән. Ул вакытта бу зур акча иде әле. Авыл егете өчен бигрәк тә. 100 сумны кая куярга белми йөрдем. Сервантта да сакладым, копилкада да. Соңыннан кая тотканымны гына искә төшерә алмыйм дип сөйләде җырчы. Сүзләрдән җырга күчик. Айдар Рәкыйповның клибына бергәләп күз салыйк. Yazar idim kuşlar kanadına. Sağnığımda seni üzülüp. Qarab kaldım kuşkaylarının nişek. Oşap gitkenlerin tüzülüp. Ağım suları bulsa salır idim. Sağınıp la seni kütkenle. Yazar idim kuşlar kanadına. Sensiz nişek ömür ötkenin. Şilge siler idim sırlarımni. To'xtat alsam eğer iskeni. Tingler idim şişme munlarına. Kurgen şakta parlar ötkenin. Ağım suları bulsa salır idim. Sağınıp la seni kütkenin. Yazar idim kuşlar kanadına. Sensiz nişek ömür ötkenin.
alsam eğer vakitna Ak bulut kağına yazar idim Yaza alsam eğer yazmışna Ağım sular bulsa Salar idim Sağınıp la seni kütkene Yazar idim kuşlar kanatına Sensiz nişik ömür o'tganin Sensiz nişik ömür o'tganin İkinci o'rin Anastasiya Makarovniki. Anastasiya birinchi topqir kibitda ishlagan ekan. Ovulda abisining oziq-tulik kibiti bo'lgan, qiz shunda sotuvchi bo'lib ishlagan. Bir oy ishlab 6000 so'm oqsha ishlagan. Birinchi xizmat haqin zo'r aybirga to'targa bo'ldim. 4000 ga o'zimga telefon sotib oldim. Qolgan ikkisini kiyim shiydim deb siyladi bizga jirchi qiz. Hozir jirina ko'shik. Xomanda yarattam jirin birgalab tinglaylik. Soqina qoldim Jaga jil to'stirg'on shashing'a Hislarga boyirib ulgurdim Bu yo'li tugilma shashilma Jonimni qo'g'ilib yangadan qo'bilib Topildim deganda yo'g'oldim Yurakka boyirib sog'ishdan boyib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Soqina endashdim So'zlardan ernilga bir tutam Aytilmay qolgani mangulik Men seni xormonda yaratam Jonimni qo'g'ilib yangadan qo'bilib Topildim deganda yo'g'oldim Yurakka boyirib sog'ishdan boyib Dunyoning
Бу атнаның медалисты Аиша. Аишаның бір туғаны Рәфина турында сөйләгән идек. Хәзер сүзебез үзе турында булыр. Аиша беренче акчасын җиләк сатып эшләгән икән. 5-10 литрлы чиләкләргә җир җиләге җыйган. Шуннан аларны Мамадыш трассасы янында сата торган булганнар. 1000-2000 акча эшләгәннәр. Берсендә җиләк сатып торганда Салават Фатхетдинов туктады. Безнең күзләр шундук түгәрәкләнде. Яраткан җырчыбызны күреп шатландык. Өстәвенә Салават бөтен кешеләрнең җиләген сатып алды. Җибе тулды. Барыбыз өчен зур сөенеч булды ди Аиша. Аиша бүген атнаның төп җиңүчесе. Котлыйбыз һәм карыйбыз. Алло, Аиша. Җитте инде өйдә монсаланып утырырга. Киен артыннан кереп алам хәзер. Киттек бүләк титергә. Birga idik biz hamon, endi men yolg'iz qolam. Seni saqlay olmadim. Bugun sening to'y kuni, bugun sening to'y kuni. Chaqirmading da meni, nega bo'lay ishlading, nega aldading meni? Kunda bugun qorong'i, sizning to'yga bo'lakda. Meni unutdim, endi butan kerakda. Sizga tushar o'tganda, bizning yo'q, bizning o'roq. Erinib yig'larsan, o'chog'imda men bo'lmam. Yomg'irda bit qorong'i, kunda seni qarg'adim. Xayr o'zing bilasan, to'yig'izni o'zingni ko'zga berni ko'rinmay, kelma seni ko'rasan, kelma menim yashaysan. Kunda bugun qorong'i, sizning to'yga bo'lakda. Meni unutdim, endi butan kerakda. Sizga tushar o'tganda, bizning yo'q, bizning o'roq. Erinib yig'larsan, o'chog'imda men bo'lmam. Kunda bit qorong'i, sizning to'yga bo'lakdir. Meni unutdim, endi butan kerakdir. Esga tushar hali o'tganlar, bizning yo'q, bizning o'roq. Erinib yig'larsan, lekin o'xshaganda endi men bo'lmam. Kunda bugun qorong'i, sizning to'yga bo'lakda. Meni unutdim, endi butan kerakda. Sizga tushar o'tganda, bizning yo'q, bizning o'roq. Erinib yig'larsan, o'chog'imda men bo'lmam. Атнаның иң популяр 11 җыры һәм җырчысы ачыкланды. Җырчыларның балача хатирәләрен яңарттык, беренче хезмәт хакларында белештек. Сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Иң кызыклы мәгълүматларны мин, Рамил Шәрәфиев, җиткердем. Сау булыгыз. Чао.